пешереп диде. Әни кадерләрен белдемме дип. Үзәкләрем кайчак эзелә. Гомер үткән саен ныграк диям. Әни кирәклеген үземә. Мин күптәннән үземә инде. Дәү әнидә булырмын тиздән. Тик һаман да үземә әни кирәк. Аерыла алмыйм үткәннән. Сагынам шул. Әзрәк борчылсам да уртаклаштым сөйләп әнигә. Әни булган чакта эш серләрем булмады шул минем үземдә. Әнием йөрәгенә бар да сыйган, олы кайгы, юк-бар хәсрәт, барысы өчен борчылма әле диеп, юатырга булган әзрәк. Кичерүен сорыйм да бит хәзер. Беләм инде, ул бит кичергән, борчуларны йөрәгемә тинәп, күпме гомер ансыз үтелгән. Тыныч йокла инде әнкәем. Урыннарың булсын оҗмактан, төшләремә ешрак кергәләсин. Ятим итмә мине чынлап та.